Мин Оренбур өлкәсеннән Ак Калфак оешмасы әгъзасы булам инде. Без үзем мен авылда, Озерки авылында яшим, Иләк районы Озерки авылында. Без инде Оренбург өлкәсендә, Оренбургта татар кызы бәйгесе үткәрәбез. Башта инде һәрбер район үзенә үткәрә. Шуннан җиңүчеләр облыста бәйгедә катнашалар. Шәл бәйләү, шәл туйлары үткәрәбез. Альбина Фаиловна руководитель бездә. Шәл туйлары үткәрәбез. Менә быел 4 апрельдә шәл туе үтте Сарыкташта. Бик матур үтте. Онда инде 6 яшьтән шәл бәйли башлаган кызлар 84 яшькә, 85 яшькә хәтлек бәйләгән әбиләр дә катнашты. Шундый яхшы чара булды. Мастер-класслар үткәрәбез. Кыстыбый пешерү мастер-классы, тукмаш, татар тукмашы җәю мастер-классы үткәрелде. Татар кызлары катнашты шул мастер-класста. Кемесе нәзегрәк итеп җәя, кемесе нәзегрәк итеп кисә. Шундый мастер-класслар үтте. Перволодский районда шәл бәйләү мастер-класслары үткәрәләр инде. Монда да килдек әле мастер-классны күргәнсездер. Флюра апай мастер-класс күрсәтә, ничек итеп аны кәҗә мамыгын оялыйлар, шуннан эрлиләр, юалар, җеп ясыйлар, бәйлиләр. Барысы да шул күрсәтелә. Балаларга да түгәрәкләр үткәрелә мәктәптә. Безнең авылда да, Озерки авылында, безнең авылыбыз татар авылы, шын татар авылы. Мәктәптә дә татарча укыталар. Укытабыз, мин үзем дә мәктәптә эшлим. Балаларыбыз татарча сөйли. Шулай татарча сөйләшәбез инде авылда. Милләтебезне, татар телебезне саклап калырга дип тырышабыз.